Түгәрәкләндем бит мин. Узган елның Уфа концертында сүз биреп кайтып киткәнем. Киләсе елга яңа концерт белән тәгәрәп килеп төшермен әле менә калагызга карап торырсыз әле дип. Мин сүздә тора торган хатын, почти 10 килограммга. Анда гәҗиткә язганнар имештерем. Диетада утырган икән, дару эчкән икән, шителгә барып операция ясаткан икән. Шулай итеп торгандыр менә. Мин гомердә диетада утырганым булмады. Малай, мине ашатмасаң, битте баш, мин 2 республиканы бер киеп чыгам аннарсы. Гел ашап тора. Гомердә әби үстерә иде, әйтәе, авызыңнан бәрәңге исе килеп тормаса, ничек кияүгә бирәм мин сине монда рахитны дия, кирдән кайтарып кал. Мырык дип тора. Безнең Илфакның яңадан бер әйтеп яратып әйтә торган сүзе бар. Хатын кыз муй-мулт итеп торырга тиеш ди. Шулай әйтәләрме сездә? Менә эшкә киткәндә шапылдатып китәсең, кайтуыңа әкрен генә һаман шулай селкенеп торырга тиеш. Тата хатын ичмасам дия. Шулай булгач кызлар бернинди журналистларга ышанырга ярамый. Яме ашыйбыз да, яшибез дә. Тамактан үткән чакта. Әллә ашаудан калганмы, әллә зәхмәткә тарганмы, ябыга бөтен халык. Аштыралар, йөгерәләр, мода диеп килерәләр, тәмам сөяккә калыр. Ашык кызлар, яшик кызлар, табактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, чаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай туллап, коры кашыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Чәй белән тамак туймаса, аш килеш йоклап булмаса, ятыгыз тәмле аша. Ирләре тилергәннәрнең, гел кишер кимергәннәрнең, ятсын сөякләр капша. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, чаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай туллап, коры каршыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Монда карагыз. Электән шулай килгәнгә, бабайлар яши белгәнгә, саткан ябык канат. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, чаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай туллап, коры каршыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, чаяна каракла такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай туллап, коры каршыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Коры каршыга үзе ярда, майсыз иткәнсез булар. Таза хатын, шәп булар.